Исәмесез, сишәмбе 18 июнь яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольна таныштырам. Бүген безнең программада. Казанда 14 кеше ботулизм инфекциясын яктырган. 8 кеше реанимациядә ята, һәм шул 8 кешедән 2 кеше ИВЛ аппаратта. Хәзер аларның хәлләре ничек һәм агулану сәбәпләрен Шулпан Касыймов ачыклады. Баласын кыйнаган ир-атны 2 айга сагасына алдылар. Бүген суд утырышы булды. Это недопонимание какие-то у вас там. Много комментариев, что я решил, наверное, такой. Бу хакта тулырак Илдар Сафиевның. Куеп яуган яшенле яңгыр галәмәте. Көтеп алган явым-төшемнәр нинди кыенлыклар, күңелсез вакыйгаларга сәбәп булды. Гөлназ Сайфетдинова күзәтүендә. Казанда узучы БРИКС илләре уеннарының 6-нчы көне. Бүген спортчылар арасында 17 комплект медаль уйнатылды. Иң кызыклы мизгелләр Лиана Бахтиева репортажында. Көннең төп темасы Россиянең беренче зур шәһәрендә кешеләр сала ташып агуланган. Хастаханәгә эләгүчеләрнең саны 200-гә җитеп килә. Иң күбе Мәскәүдә, ким дигәндә 149 очрак, Мәскәү өлкәсендә 20 кеше табибка мөрәҗәгать иткән, Түбән Новгородта 14 кеше авырый, Казанда зыян күрүчеләр 14-кә җитте. Барысында да ботулизм авыру билгеләре бар, ул нерв системасын какшатучы көчле инфекция. Казандагы пациентларның 10-сы авыр хәлдә, 2-се үпкәне ясалма эшләтү җайланмасына тоташтырылган. Татарстанда әлеге салат кайда сатылган һәм зыян күрүчеләр тагын да артмасмы? Шулпан Касыймова репортажы. Республика клиник инфекция хастаханәсенә авыруларны 16-17 июнь көнне китергәннәр. Хәзер биредә 14 кеше дәвалана. 8-е реанимациядә, 2-се ИВЛ аппаратына таштырылган. Авыруларның күбесе хатын-кызлар, араларында ир белән хатын да бар. Алар барысы да Мәскәүнең Local Kitchen оешмасы җитештергән лобия салатын ашаган. Аның составындагы консервланган фасоль агулануга китергән булырга мөмкин дип белгечләр. Барлык пациентларның да авыру симптомнары бер. Баш әйләнә, сулыш алу авырлаша һәм хәлсезлек. Бу исә ботулизм билгеләре ди табиблар. Барысында да әлеге диагноз расланган. Инкубационный период у бикеска 2 сәгатьтән 5 көнгә кадәр. Ботулизм иде дәваланы, есть проценты кирәк госпитализация һәм кертергә бу ботулизмга каршы сыворканы. Ботулизм у рәшәткәндә пищевая токсик инфекция. Менә бар кишечная инфекция, анда микроблар күбрәк зыян китерә һәм микроблар китерә бу инфекциягә. А пищевая токсик инфекция, мәсәлән, ботулизмда ана күбрәк токсин зыян китерә. Әлеге салат белән агулану очраклары Казаннан тыш Мәскәү белән Түбән Новгородта да теркәлгән. Табибларга 200 кеше мөрәҗәгать итә. Беренче зарарлану очраклары теркәлүгә үк салат җитештерүче оешма үзләренең социаль челтәрдәге сәхифәсендә әлеге товарны сатуны туктату турында хәбәр җиткергән. Салат ясаганда консервланган фасоль кулландык. Хәзер ул сатудан алынды. Әлеге продукцияны китерүчене һәм җитештерүдә киткән хилафлыкларны ачыклау буенча тикшерү эше бара. Зыян күрүчеләр салатларны кибеттән алмаган махсус хезмәт ярдәмендә интернет аша китерткәннәр. Роспотребнадзор хезмәткәрләре хәзер аларны сатудан алган. Татарстанга 116 дәнә кертелгән була. Хәзер барысы да лабораторияләргә тикшерүгә җибәрелгән. На сегодня продукция исследуется в нашей лаборатории. Әлеге продукцияны лабораториядә ботулизм китереп чыгарырга мөмкин булган матдәләргә тикшерәбез. Салатны 12-сеннән 15-нә кадәр кемнәр сатып алган, барысына да шалтыратып чыктык, хәлләрен белештек. Тик барысы да телефоннарын алмады, кайберләре сөйләшүне кирәк тапмады. Шуңа үзләрен начар хис итә башласалар, табибларга мөрәҗәгать итсеннәр иде. Чөнки ботулизм бик куркыныч авыру, ул нерв системасын зарарлый, кеше үләргә дә мөмкин. Без бүген интернет заказлар белән эшләүче шундый оешмаларның берсенә дә кирдек. Казанда алар 50 җирдә урнашкан. Сездә лобио салаты бар идеме дигән сорауга җавап бирергә теләмәделәр. Можете сказать, вообще были салаты лобио здесь? Я давайте позвоню, уточню, а потом, если мне разрешат что-то дать, комментарий какой-то, я вам сообщу. Можете пока на улице подождать? Мәскәүдә агулану факты буенча гаепле дип шикләнелүчеләр кулга алынган. Җитештерүче оешма җитәкчесе, өйгә китерү белән шөгыльләнүче компания генераль директоры һәм сыйфат бүлеге җитәкчесе. Следствием решается вопрос об избрании меры пресечения. Хәзер аларның судка кадәр кайда булачагы турында сөйләшүләр
алып барыла. Тикшерүчеләр санитар эпидемиология өлкәсендә закон бозу очракларын ачыклаган. Барлык продукцияда сатудан алынды. Экспертиза үткәрелә. Тагын кайсы төбәкләрдә агуланучылар булуы да карала. Барлык зыян күрүчеләрдә бер җитештерүче продукциясын кулланган булуын исәпкә алып, Россия тикшерү комитеты рәисе җинаять эшен карауны баш тикшерү идарәсенә тапшыру турында карар кабул итте. Республикада Роспотребнадзор үткәргән лаборатор тикшерүләр 5 көннән әзер булачак. Чулпан Касымова, Данил Филатов, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Казанда 9 яшьлек баласын кыйнаган Руслан Гыйззатуллинны сак астына алдылар. Ирне кичә тоткарлаганнар иде. Бүген ул үз гамәлләрен кыйнау түгел, дәвалау дип акланды. Аны баладан аерырга теләгән күршесен гомумән күрмәүен әйтте. Ул көне тикшерүчеләр Руслан Гыйззатуллин исерек булган дип белдерә. Суд залыннан Илдар Сафиуллин материалы. Собственно, ребенком родным так жестоко поступили. Вот что всех интересует. Баласын кыйнауда гаепләнүче Руслан Гыйззатуллинның хокук сакчылары Яңа Савин районы судына кулына бугау салган килеш алып килде. Ул журналистларның сорауларына җавап биреп тормады. Я против, чтобы не снимали. Вы уж показались на камеру. Хорошо. Шулай да залга кергәч хәлгә аңлатма бирә башлады. Янәсе халык видеоны дөрес аңламаган. Неправильно поняли. Неправильно поняли, как вы ребенка избиваете? Я не избивал. А что вы делали? Тормошил, чтобы он вышел с этого образа. А что вы при этом... 3 года вы поживите вот в таком состоянии. В каком состоянии? Вот в таком, который он. Руслан Гыйззатуллин малайын кыйнауны инкар итә. Аныңча ул аны авыру халәтеннән чыгарырга тырышкан. В такой состоянии, когда западает он, и у него все кости ломают. А дочка почему вам кричит: папа, хватит? Не знаю. Как вы объясните тогда, что все вот эти действия, которые вы совершили в тот вечер, подпадают под уголовную статью истязания? Я вообще в шоке от этого просто. Прокуратура вәкиле белдергәнчә, Руслан Гыйззатуллин малайын кыйнаганда исерек булган. Аны кыйнаудан туктатырга теләгән кешеләрне дә танымаган булып чыкты. Соседке тоже досталось, которая мимо вас проходила, вас остановить пыталась. А вы в тот вечер много выпили? Нет, я вообще не пил, я из бани приехал. То есть вы трезвый были? Да. А как не помните, как на соседку бросались? Я соседку вообще не видел, не знаю. Бу хәл Әмирхан урамындагы күп катлы йорт янында килеп чыга. Ул күренеш домофон камерасына эләккән. Видео җәмгыятьтә шау-шу яткач ир-атны тоткарладылар. Ул моңарчыда хөкем ителгән җинаять матдәсе шушы хәлгә охшаш. Кешене кыйнау, ягъни тән җәрәхәтләре салу. Бу юлы тикшерү комитеты балигъ булмаган кешене җәберләү матдәсе буенча җинаять эше ачты. Тикшерүче бүген Гыйззатуллинны 2 айга сак астына алуны сорады. Малай үзен кыйнауын раслаган. Моны искә алып, суд ирне изоляторга озатты. Избрать отношение обвиняемого Гыйззатуллина Руслана Ильдаровича 7 апреля 1983 года рождения, уроженцем города Казани. Гражданин Российской Федерации, мера пресечения в виде заключения по страже сроком на 2 месяца, 0 суток. Әлеге матдә буенча гаебе расланган очракта ир-ат 7 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. 9 яшьлек малай әнисе белән хәзер хастаханәдә дәвалана. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зетдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген һәм узган төндә Казан чын мәгънәсендә йөзде. Көчле яңгыр вакытында урамнарны су басты. Башкала үзәгендә кайбер урыннарда аның биеклеге ярты метрга җиткән. Кичә күп фатирлы йортка яшен суккан. Петрәч районының Кащак бистәсендә шәхси йортка ут капкан. Көчле яңгыр яву сәбәпле самолетлар Казан аэропортына төшә алмыйча Башкала күгендә очып йөргәннәр һәм запас аэродромга киткәннәр. Менә бу фотода Казандагы күк йөзе, әлеге болытларны халык юрмә, смерчка охшаткан. Бүгенге һәм кичә төнлә булган һава торышы галәмәтләре Гөлнас Сәйфетдинова күзәтүендә. Төштән соң ишелгән бәхет, яңгыр бүген төнне көтмәде. Әмма шулай ук санаулы минутлар эчендә юлларны суга күмде. Гадәттәгечә үзәк урамнар зыян күрә. Менә Бауман урамында тиздән су йыралар. Сейчас уже плавать смог. Прям по колено вода, представляешь? Кольцо янындагы вазгыятьтә шундыйрак ремонт ясалган булак буенда да машиналар йөзеп йөри. Социаль челтәрләрдә Ширек күлне Ширек диңгезгә әйләнде дип язалар. Дзержинский урамында машина юлында яңгыр дулкыннары тибрәлә. Яшенле яңгырлар көчле җил булу турында кисәтү 19 июнь киченә кадәр гамәлдә. Кичә исә табигать төн уртасына таба кисезләнергә тотынды. Башта туктаусыз ялт-йолт ялтырап яшен-яшенәдә, күк күкрәдә, аннары коеп яңгыр ява башлады. Казанда күп катлы йортка яшен суга, Петрәч районының Кащак бистәсендә шәхси өй яна. Вот это молния шаранула.
Кичәдә Казан үзәген су баса, Бауман урамында кешеләр тиздән суда йөри, метро станциясенә көч хәл белән барып җитәләр. Пушкин урамында машиналар авырлык белән хәрәкәтләнә. Менә бер ир-ат сулыктан самокат белән үтеп китәргә теләгән, тик кире борылырга мәҗбүр була. Вишневский урамында велосипедтагы курьер билдән суда. Молодец, молодец. Машиналар эченә дә сутула, бара алмыйча сүнеп калалар, хуҗалары тимер атларын коры урынга тип чыгарырга маташа. Менә Җиңү проспектында бер ир-ат автомобилен тартып бара, аны Баһадир дип атыйлар. Кайбер урыннарда хәтта парковкада торган машиналар да дулкында чайкала. Техника гына түгел, кешеләр дә йөзде. Моның өчен хәтта кабартылган көймә кулланалар. Кичә төнлә көчле яңгыр Казан халыкара аэропорты эшчәнлегенә дә үзгәрешләр керткән. В ночь с 17 на 18 июня 18 июньгә каршы төндә көчле яңгыр һәм җилнең тизлеге секундына 18 метрга җитте. Шуңа Сәмәрканд һәм Дубайдан кайтучы 2 самолет экипаж командирлары карары белән Самардагы запас аэродромга киттеләр. Һава торышы яхшыргач, очкычлар Казан аэропортына төшә башлады. Шунысын әйтергә кирәк, андый чакларда һәр чак судны командиры карар кабул итә. Менә бу кадрларны Чистый небо торак комплексында төшереп алганнар. Казан мэриясендә әйтүләренчә, яңгырдан килгән зыянны тәртипкә китерү эшләре төнлә үк башланган. Каядыр агачлар ауган, ботаклар сынган. Кайбер урамнардагы су басу сәбәбе дип яңгыр суы коеларның тыгылуын атыйлар. Татарстанда мондый һава торышы иртәгә дә саклана, гадәттән тыш хәлләр министрлыгында игътибарлы булырга диләр. Гөлназ Сайфетдинова, Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Димәк, иртәгә дә Татарстанда тотрыксыз һава торышы көтелә. Яңгыр һәм боз яуы ихтимал. Республикага атмосфера фронтлары йогынты ясый. Гидрометеорология үзәге белгечләре яңгыр вакытында җилнең көчәюе турында кисәтә. Иминлек таләпләрен үтәргә киңәш итәләр. Давыл вакытында кичкенә көймәләрдә елгаларга чыкмаска, машина йөртүчеләргә авыл шәһәрләрдән ерак китмәскә, автомобильне агачлар астына куймаска. Яшен вакытында биек объектлардан ераграк торырга кирәк. Яңгырлы булса да температура 23-28 градустан төшмәячәк. Бүген БРИКС илләр уеннары ярышларының 6-нчы көне турнирның яртысы узды диярлек. Россия җыелма командасы составындагы Татарстан спортчылары 27 медаль яулады инде. Бүген Казанда яшәүче спортчы Никита Шлейхер Россиягә тагын бер җиңү алып килде. 5 тапкыр дөнья, 13 тапкыр Европа чемпионы Евгений Кузнецов белән алар 3 метр биеклектән суга синхронлы сикерүдә иң яхшылары дип таныла. Татарстан спортчыларының җиңү сыры нидә? Алар өчен БРИКС илләре уеннарының әһәмияте нәрсәдә? Бу хакта Лиана Бәхтиева. Бүген Казанда биеклектән суга синхронлы сикерү буенча финал ярышлары узды. Монда 4 ил командасы көч сынаша. Араларында Бразилия, Аргентина, Белоруссия бар. Россияны Татарстан спортчысы Никита Шлейхер белән Евгений Кузнецов тәкъдим итте. Никита Европа һәм Кытайда узган универсиада чемпионы. Һәр илдән 2 спортчы чыгыш ясый. Барлыгы 6 төрле күнегү күрсәтәләр. Россия Бразилия командасын 100 балга диярлек уза һәм беренчелекне яулый. Никита Шлейхер өчен бүгенге медаль 3-нчесе. Әле кичә генә ул шәхси сикерүдә алтын яулаган иде. 10 метрлы биеклек аңа көмеш медаль китерде. Мондый нәтиҗәнең сире көндәлек әзерлектә ди егет. Трибуна постоянно у нас полная. Бүген казанлылар һәм кунаклар күпләп килгән. Трибунларда буш урын юк иде. Җанатарлар безгә көч бирә. Бу спорт төре белән мин инде 22 ел шөгыльләнәм. Татарстанда халыкара ярышлар узуы бик шатландыра. Кул чабалар, шундый атмосферасы бик ошап китте миңа. Никита ул Казанда яши торган спортсмен икән, шуларга шатланып, тагын да күбрәк кул чаптык инде без бүген. Бүгенге Татарстан спортчылары Россия җыелмасы составында 27 медаль яулады. Күбесе синхронлы йөзү, бадминтон, авыр һәм җиңел атлетикадан. Спорт гимнастикасында осталыгын Казанда яшәүче Даниил Маринов та күрсәтте. Егеткә 19 яшь, уеннарда 2 алтын, 2 көмеш һәм бронза барлыгы 5 медальгә лаек булды. Бүген Даниил башка спортчылар өчен җаната. Казанлыларны һәм кунакларны татар телен белмәсә дә, татар шигырен укып, уеннарны карарга чакыра. Зур байрам, дусларым килегез без бергә уйныйбыз, җырлыйбыз, биебез. Даниил Россия чемпионатында 2 алтын медаль яулый. БРИКС илләре уеннары егет өчен беренче халыкара ярышлар. Результат показал хороший. Мин күрсәткечләрем белән канәгать, әмма нәтиҗәләр тагын да яхшырак була ала иде. Киләчәктә тагын да тырышачакмын. Бу минем тәүге тапкыр халыкара ярышларда чыгыш ясавым. Уеннарның нәкъ Казанда узуы белән горурланам. Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта бүген шахмат турниры узды. Монда 6 комплект медаль уйнаталар. Татарстанны дөнья һәм Европа чемпионы Владислав Артемьев тәкъдим итә. Биредә ул
иң көчле уенчыларның берсе. Могу сказать, что турнир проходит в напряженной борьбе. Барлык катнашучылар да көчле, үз эшенең усталары. Беренче турнирдан ук уен бик авыр барды. Әмма тиз арада дөрес юлын таптым. Уештыру югары дәрәҗәдә безнең команда җиңү яулар дип ышанам. БРИКС илләре уеннары бу атна ахырына кадәр дәвам итә. Катнашучылар бокс, йөзү, көрәштә көч сынашачак. Татарстан спортчыларының бу ярышларда да җиңү мөмкинлеге зур. Лиана Бәхтиева, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүгін БРИКС илләр уеннарында 17 комплект медаль уйнатыла. Җиңүчеләр саны буенча Россия лидер. Безнең спортчылар 120 алтын медаль яулады. Икенче урында Белоруссия атлетлары, аларда 19 алтын. Турнир таблицасының 3нче баскычында Кытай, беренче бишлектә шулай ук Иран һәм Үзбекстан спортчылары бар. Пәнҗешәмбе көне БРИКС илләр уеннарында халкыбызның милли спорты көрәш башлана. Бөтен дөньядан җыелган 80 спортчы 10 комплект медаль өчен бил алышачак. Көрәш гомумән 1000 еллык тарихы булган спорт төре, ул татарның күңеленә шул кадәр якын була ки, бабаларыбыз хәтта атка атланып көрәшкән. Шулай итеп, ул чакта яңа спорт төре аударыш барлыкка килгән. Әмма аны республикада 1917 елдан бирле уздырмаганнар. 5 ел элек Татарстанда татар атларын үрчетүче танылган фермер Фәрит Нәбиуллин башлап җибәрә. Хәзер ярыш Сабан туйларында да күренә башлады. Аударышның кагыйдәләре нидән гыйбарәт? Тамашачыларыбыз сорау буенча Рүзәл Шәрипов аның хакында репортаж әзерләде. Үзең ат өстендә утырасың, үзең көрәшәсең. Аударыш татар халкының канына сиңгән ике шөгыльне берләштергән спорт төре. Аның төп 4 кагыйдәсе бар. Атка атланган килеш көндәшеңне йыгып төшерергә кирәк. Аның атына кул белән кагылырга ярамый. Көрәшченең билбавыннан гына тартырга мөмкин. Көндәшеңнең атына атланып та җайдакны йыгып төшерергә була. Беренче йыгылсаң җиңеләсең. Аударыш төрки халыкларның борынгы спорт төре саналам. Ата-бабаларыбыз да шулай көрәшкән. Беренче вакытта бик кыенрак иде, кеше юк иде. Үзебезнең веска туры китерә алмый идек. Инде менә ярышлар үтә весовой категориялар белән көрәшә башладык. Инде хәзер менә бүгенге көндә ат өстендә көрәш, чемпионат России, чемпионат Татарстана кадәр бар менә шундый призлар. Ярышны объявлять итүгә бөтен халык мәйданда шушы өлкәгә җыелып, 1917 елда шушындый аударыш дигән көрәш виды булып килгән авылларда. Без менә шушы вакытлардан алып, быелгысы елда менә 100 елдан артык узып киткән вакыт. Көрәш кыры түгәрәк, диаметры 40 метр булырга тиеш. Элек-электән аударыш туй, гаилә мәҗлесләре һәм Сабан туйларының төп бизәге булып саналган. Соңгы елларда ул изге Болгар җыены, Арчада узатырган ат көне күп кенә Сабан туйларының да аерылгысыз өлешенә әйләнде. Менә быел Сарманда оештырганнар. Татарстан аударыш уенын 5 ел элек торгыза башлады. Беренче ярышта 6 пар җыйдак катнашсам, быел апрельдә Азнакайның Актүбә авылына 90 спортчы җыелам. Борынгы уенны халкыбызга кайтаручы төп урын Лениногорск районы. Монда данлыклы фермер Фәрит Нәбиуллинның 300 ләп татар тукымлы аты бар. Электә бүгендә шундый атларда көч сынашалар. Күп эш тора кешедән. Бар икән андый кеше, бар инде андый теләк. Кузгатам, күтәрәм дисә, аны кайтару җиңелрәк була. Булган безнең бабайлардан калган ат. Хәзер Татарстанда 1000-нән артык татар тукымлы ат бар. Аударыш аларны үрчетүгә зур этәргеч бирә диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Эч районда безнең татар атларын үрчетәләр. Любой желающийларга бәйнекендә килеп карап, любой айгырмы, бияме, любой бәйнекендә сатып алырга мөмкинчелек бар. Безнең республикабызда субсидиялар да каралган бу өлкәдә. Поддержка ягыннан, потому что татар атларын үрчетүдә безнең Татарстаныбыз без татар атларын үрчетүгә дип барабыз. Хәзер Татарстанда аударыш уенын 15 районда җәелдерәләр. Лениногорскидан тыш Әлмәт, Сарман, Азнакай, Чистай, Тукай, Кукмара 100-дән артык профессиональ спортчы шөгыльләнә. Күрше Башкортстан, шулай ук Алтай төбәге чит илләрдән Казакстан, Кыргызстанда таныту юнәлешендә эшлиләр. Россия һәм дөнья дәрәҗәсендә чемпионатлар оештырыла. Рүзәл Шәрипов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Самокатта йөрүчеләрне законда хәзер җәяүлеләргә тиңләделәр. Гәрчә алар 5 тапкырга тизрәк хәрәкәт итсә дә. Авария килеп чыккан очракта машина йөртүчеләр гаепле булып калмасмы? Бу хактагы мәкаләне Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Ел башынан Татарстан суд приставлары алимент буенча бурычлардан 672 миллион сум түләттергән. Узган ел белән чагыштырганда 286 миллионга күбрәк. Моңа цифрлы технологияларда йогынты ясый. Махсус программа ярдәмендә быел 18 алимент түләмәүченең машинасын ачыклап арест салганнар. Әйтик, Казан парковкаларының берсендә торган Infinity хуҗасының балаларына ярты миллион сумга якын бурычы булган. Автомобильне алып киткәч, бер көн эчендә акча тапкан. Виртуаль ярдәмче Полина исемле бот исә бурычларын, аның күләме һәм әҗәтен кайтару сулары турында мәгълүмат бирә ала. И эта работа приносит свои результаты. Погода. Цифрлы технологияләрне куллануның нәтиҗәсен күрәбез. Шәһәр урамнарында йөрүче махсус җиһазландырылган машина башка автомобильләрне теркәп бара. Әгәр ул бурычлы булган кешенеке икән, мәгълүмат приставларга юллана. Хезмәткәр вакытын сарыф итмичә, кешенең ачыкланган милке буенча гына эшли. Татарстанда алимент түләмәүчеләрнең күбесе ир-атлар, 13% хатын-кыз. Берничә миллион сумлык бурычы булган ата-аналарда очрый. Суд приставлары башкаланың авиатөзелеш районында яшәүчедән 4 миллион ярым сум түләттергән. Ел башыннан республикада 500 га якын кеше җинаять җаваплылыгына тартыла. 13 мең бурычлыга чит илгә юл ябык. Тапшыруны галим галәме дигән сәхифә белән дәвам итәбез. Ул республикадагы фәнни-технологик үсеш елына багышлана. Анда республикада яшәүче халыкларның галимнәрен, күренекле мәгърифәтчеләрнең хезмәтен яктыртабыз. Бүгенге героебыз 50 яшында академик булган Олег Синяшин турында. Ул органик фосфор өлкәсен өйрәнә. Гомерен химияга багышлаган галим турында Чулпан Косымова репортажы. В России мы единственные, кто производит фосфор, такие изумительные кристаллы. Олег Синяшин металл органик һәм координацион кушылмалар лабораториясе җитәкчесе белән кара фосфор җитештерү турында сөйләшә. Элек академик үзе бу фәнни үзәкне җитәкләгән. Хәзер әлеге вазифаны аның укучысы дәвам итә. Кара фосфор ул яңа катализатор җитештерү өчен үзенчәлекле материал. Аның ярдәмендә суны ягулык итеп кулланырга мөмкин булачак. 1 грамм кара фосфор 6 миллион сум тора. Ул әле тулысынча өйрәнелеп бетмәгән. Из наиболее перспективных направлений Бу юнәлешне өйрәнү безгә яңа мөмкинлекләр ача. Мәсәлән, фотокалис һәм кояш энергиясын кулланып, яңа җисемнәр һәм матдәләр булдыралар. Хәзер аның белән дөнья күләмендә кызыксына башладылар. Әлегә кара фосфорны җитештерү безнең лабораториядә генә башкарыла. Используем энергии солнечного света. Галим 50 ел гомерен фәнгә багышлаган. Химия белән мәктәптә укыганда кызыксына башлый. Казан дәүләт университетының химия факультетына укырга керә. Соңыннан Александр Арбузов исемендәге органик һәм физик химия институты аспиранты була. Аннан директор вазифасына кадәр күтәрелә. Мы начинали с изучения, так сказать, определенных классов. Без башта фосфорның классларын өйрәнсәк, хәзер фосфорлы органик матдәләр табу өчен яңа технологиялар булдыру буенча шалып барабыз. Алар икътисад, социаль өлкәләрдә кулланыла, шулай ук дарулар, үсемлекләрне саклау, полимер җитештерүдә. Әлегә бу технологияләр экологик яктан куркыныч санала. Зур күләмдә калдыклар бүлеп чыгаралар. Мәсәлән, хлорлы водород, кислоталы яңгырлар. Ул туфракка һәм атмосферага зыян китерә ди галим. Хәзер максатлары аны киметү юлларын эзләү. Мы получили большой грант, 100 миллионов рублей в год. Без Россиянең фән һәм югары белем бирү министрлыгыннан 100 миллион сум грант алдык. Аңа сәнәгать шәһәрләрендә экологияны яхшырту юнәлешендә яңа технологиялар булдыру буенча эшләячәкбез. 3 ел эчендә башкарып чыгарбыз дип ышанабыз. Химия ул күп кырлы, көн сайын яңалыкларга тап буласың. Шуның белән кызыклы да ди Олег Синяшин. Киләчәктә тормышка ашырга теләгән тагын бер хыялын җиткерде. У меня мечта, чтобы вот такой центр. Мин бердәм академик фәннәр үзәге оештырырга хыялланам. Казан фәнни үзәгенә кергән институтларны бер мәйданга тупларга кирәк, чөнки алар төрле җирләрдә, районнарда таралып урнашкан. Яңа оешма, төрле тикшерүләр уздыру һәм яңа кадрлар әзерләүгә этәргеч бирәчәк. 2020 елда Рөстәм Миннехановка әлеге проект белән мөрәҗәгать иттек. Безгә инде төзелеш өчен урында бүлеп бирделәр. Олег Синяшин 2019 елда Арбузов исемендәге халыкара премияга ия булды. Бу бүләкне фосфор органик химия өлкәсендәге казанышлары өчен бирәләр. Россия көнендә дуслык ордены тапшырылды. Ул меңләгән фәнни мәкаләләр авторы. 50 яшендә Россия фәннәр академиясенең академигы була. Аның укучылары хәзер фән докторлары, профессорлар. Олег Герольевич, конечно, уникальный человек. Мы с ним 25 лет вместе. Олег Герольевич үзенчәлекле кеше. Без бергә 25 ел эшлибез. Мин аның
университетының лабораториясына еш галим буларак килдем. Ул эшләр өчен уңайлы һәм иҗади шартлар булдырдым. Галимнәрне канатландыру өчен зур максатлар куя белә идем. Алар әле хәзердә яшьләргә этәргеч булып тора. День сформировалось 4 лаборатории нашего института. Он реально не запрещает делать что-то новое. Олег Синяшин яңалыклардан курыкмый, шуңа безгә дә мөмкинлекләр бирә. Мин кара фосфор җитештерү белән шөгыльләнү турында әйткәч каршы килмәде. Кулыннан килгәнчә ярдәм итеп тора. Олег Синяшин буш вакытларында тау чаңгысы белән шөгыльләнә, рәсем ясарга ярата, әмма үзенең гомерен химиясез күз алдына да китерә алмый. Галим Александр Арбузов нигез салган һәм аның исемендәге Органик һәм физик химия институтында эшләве белән горурлана. Чулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бу сезгә җиткерәсез соңгы яңалыгыбыз иде. Хәзер рекламадан соң һава торышы белән Айрат Шамс таныштырыр. Исән-имин булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Современное лазерное лечение варикозной болезни в клинике доктора Шарипова. При консультации флеболога УЗИ вен в подарок. Город Казань, улица Ленская, 10. 8 996 828 27 26. Беспокойтесь о своем ребенке? Хотите удостовериться, что он в безопасности? Приходите в Гемотест. Тест на 10 наркотиков по анализу мочи. Подробности на gematest.ru. Муравьи везде и всюду. Надоели, просто жуть. Ты возьми «Великий воин» и про них совсем забудь. Поможет и в саду, и в доме. Запомните, «Великий воин». Я люблю этот город, здесь я счастлив и молод. Я в Казани, и все хорошо. Я люблю этот город, здесь я счастлив и молод. Я в Казани, и все хорошо. Весь мир в одной газете. Читайте «Казанские ведомости». Мне тут доктор прописал побольше положительных эмоций. Не тебе, а нам. Все лето совершай покупки в аптеках Фармленд. Получай фишки и обменивай их на подарки. Смотри, какой подарок мне вручили. Не тебе, а нам. Бишек. Гарантия и качество хорошего сна. Казанский производитель мебели и товаров для спальни приглашает в собственный магазин на проспекте Победы 206. Кровати, матрасы, постельные принадлежности. Изготовление в течение недели. Гарантия 5 лет. Исәнмесез. Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда киләсе тәүлектә температура бераз төшә. Явым-төшем туктамый. Хәзер тулырак. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү июнь аенда 20% ташлама белән яңа кухня яки шкаф күпе турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 2 167 166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Кукмара, Биектау һәм Яшелүзәндә аязучан болытлы. Яңгыр явачак. Көндез температура 24-26 градус, төнлә 16-17 градус. Буа, Тәтеш һәм Кайбышта алмашынучан болытлы. Явым-төшем. Көндез температура 22-24, төнлә 15-18 градус жылы. Чиста, Яңа Шишмә һәм Мамадышта аязучан болытлы. Яңгыр көтелә. Көндез температура плюс 26-27, төнлә 16-18 градус. Актаныш, Сарман һәм Әгерҗедә алмашынучан болытлы. Яңгыр явачак. Температура 26-28, төнлә 18 градус жылы. Әлмәт, Ознакай һәм Баулы шәһәрләрендә температура көндез 27-29 градус, төнлә 16-18 градус. Монда язучан болытлы, явым-төшем фаразлана. Яңгырлар республиканың туристлык шәһәрләрендә дә вәгъдә ителә. Зиядә температура көндез 24, төнлә 17 градус жылы. Алмашынучан болытлы, явым-төшем көтелә. Болгарда көндез 25 градус, төнлә 18 градус. Монда язучан болытлы, яңгыр фаразлыйлар. Алабугада алмашынучан болытлы, яңгыр. Температура көндез плюс 27, төнлә 18 градус жылы. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Энергия бирә, йокыны яхшырта,
баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык. Бары тик 20 июнь көнне генә Фармленд даруханәләрендә санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Татарстан башкаласында да яңгыр явачак. Температура көндез 24 градус, төнлә 18 градус. Атмосфера басымы 748 мм. Жел көнбатыштан секундына 6 метр тирәсе. Дымлылык 70%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Уңышлар юлдаш булсын сезгә.